Свердлау өлкәсенең татар чаралары календарен күп кенә еллар инде Түбән Сирга районы Әрәкәй авылында узган фестивальләр һәм конкурслар бизи. Үзешчән артистларның музыкаль форумнары катнашучыларны бөтен Уралдан җыйды. Әрәкәйдә 2020 елда пандемияга карамастан чараларны туктатмаска, конкурсларны онлайн форматта уздырырга уйладылар. Бу оештыручылар өчен дә, катнашучылар өчен дә зур сынау булды. Үзебезнең оборудованиебезне иске икән без аңладык. Чөнки интернет белән эшләгән вакытта монда интернетның тизлеге дә күп вакытта туры килмәде беренчедән, икенчедән оборудованиебездә, өченчедән әйткәндә программа обеспечения. Шуңа күрә барысында үзебезгә өйрәнергә туры килде. Монысы минуслардан инде. Төшерү вакытындагы һәм видео җибәргәндәге проблемалардан тыш, моның үзенә күрә яхшы яклары да булды. Транспорт чыгымнары юк, катнашучыларны урнаштыру һәм ашатуны оештырырга кирәкми. Шуңа гариза җибәрүчеләр саны да арта. Салават күпере конкурсы илнең 15 төбәгеннән 76 балалар коллективын җыйды. Яраткан моңнарда 6 төбәктән 56 солист һәм вокал ансамбльләре катнашты. Ә инде уйнагыз гармуннарда 200дән артык кеше чыгыш ясады. Конкурсның жюри әгъзаларын бергә җыю мөмкин булмаганга Әрәкәй милли-мәдәни комплексы директоры актив сылтамалар белән бәя бирү өчен бит булдырды. Конкурсантларның чыгышын YouTube'та махсус канал аша күзәттеләр. Дөньяның төрле почмагында яшәгән татар менә шушы гала-концертны карый ала интернет челтәләрендә. Бу димәк популярлаштыруның бер сылы. Инде без үзебезгә киләсе елда безнең шулай чаралар күп кенә булачак. Бу конкурсларда ел саен кабатланачак. Үзебезгә инде шундый алым дип әйтсәм, алым алда көннәрдә үзләштерергә булдык. Инде беренче турны без онлайн форматта карыйбыз. Чөнки безнең географиябыз күбәя, без коллективларны күрәбез, иңшәп коллективларны азак икенче турга, Алла берсә менә пандемиялар бетсә, без аларны үзебезгә чакырабыз финал турына. Регионара финал туры булачак. Салават Гыбаев сүзләренчә 2020 ел теләк булганда һәр нәрсәгә ирешергә мөмкинлегенә өйрәтте. Яңалыкка һәм үзгәрешләргә әзер булган фикердәшләр төркеменең мөһимлеген күрсәтте. Әрәкәйдә андый команда бар һәм яңа 2021 елга аларның планнары зурдан. Эльвира Хөснетдинова, Альфия Габдушева, Татарлар, Свердлау өлкәсе.